Ильяс менә Instagramда үзегезнең төркем турында беренче татар кавер группасы төркеме дип язгансыз, шулай бит? Тулырак сөйләлек төркем турында. Без нәрсә белергә тиеш? Нәрсә белергә тиеш? Иң мөһиме безгә тиздән булачак 3 ел. Котлыйм. Рәхмәт дигез. Безнең репертуарда 60-тан артык җыр бар бүгенге көндә. Һәм алар барысы да татар телендә. Шул без шул 3 ел арасында 5 сольный концерт куйдык. Икесе Әлмәт шәһәрендә булды, өчесе Казанда булды. Мин матурлык эзләп йөрим җирдән дигән әдәби музыкаль кичә, шулай бит. Бу идея кайдан туды һәм нинди җырлар җырланачак әлеге концертта? Бу идея Лилия Кадырованыка. Ул безгә мөрәҗәгать итте һәм без бер дә зап уйламыйча ризалык бирдек. Инде концертта нинди җырлар яңгыраячак, бар кешегә дә таныш булган җырлар дип әйтсәм дөресрәк булыр. Сез үзегез иҗат итәсезме менә яңа җырлар? Авторский материал ул безнең хәзерге вакытта процесста дип әйтим. Астында эшлибез һәм Алла бирсә тиздән без үзебезнең тыңлаучыларга аларны күрсәтәбез. Лилия, син бу шибәр егетләр төркеме белән кайчан таныштың? Мин гомумән шибәр егетләрне гел күреп күзләп кенә йөрим. Туган авылымда аларның иҗат кичәләре булган иде. Күптән түгел яз вакытында мин анда ялгышына барып эләккән идем. Шуннан соң минем өчен бу төркем номер 1 шулай Татарстанда, мин шулай дип уйлыйм. Һәм шуңа күрә син нәкъ менә алар белән концерт оештырасың инде. Шулай бит, оештыручы син. Идея авторы булсам мин, оештыру буенча инде бергәләп эшлибез. Кавер группаның продюсеры, администраторлары үз ягыннан ниндидер эшләсәләр, мин үзем ягыннан менә шулай теге бу безнең общие усилия дип әйтәм. Син нишләячәксең сәхнәдә? Мин анда шигырь сөйләячәкмен. Кара менә Нәрсә эшли беләм, шуны эшлим. Нәрсә эшли беләм дигәндә син Instagramда күзәтеп барам. Син моңа кадәр шигырь укырга ярата идеңме? Моңа кадәр бу концертка кадәр әйтүеңме? Минем иң беренче шигырь шул бер 3 ел элек бәлки Instagramда барлыкка килгәндер, һәм ул онытылды бик озакка, һәм инде мин үзем китап радиосына урнаштырдым. Анда шигырьләр укый башлагач, мин әйтәм, тәк, моны бит алып барырга кирәк. Сәхнәгә менгергә һәм халыкка күрсәтергә кирәк икән дип уйлап, менә шушы концертны оештырырга башыма килде дигән. Авторлардан син берәр ничек теге таләпләре булдымы, анда бер шортлары дип әйтик инде. Кемнәрне сайладың автор буларак? Әйтә аласыңмы? Авторлар ягыннан инде минем бар берничә автор, кемнәрнең шигырьләрен бигрәк тә теге яратып укыйм. Мин гомумән әйтәм, әгәр кеше шигырь укый белми икән, мәсәлән, укый, мин килеп чыкмый икән, була шундый бер момент, ул таба үзенең бер авторын һәм аның шигырьләрен ут итеп укый башлый. Менә минем дә шулай, мин шигырь сөйли белмидем. Һәм мин менә концертта яңгыраячак бер шагыйрьнең шигырен укып карадым да, һәм шуннан соң гына аңладым. Мин шигырь укый алам икән, димәк, мин үземнең шигырьләрне тапмаган булганмын дип уйлап сөйли башладым шигырьләрне. Һәм бу концертка мин бары тик үземнең күңелемә бик якын булган авторларның шигырьләрен генә алдым. Без уңышлар телибез сезгә. Рәхмәт. Бары тик уңышлар. Бала чакта зәңгәр күккә карап, бармы синең уйга батканың? Төрле сурәтләргә керә-керә, зәңгәр күктән болыт акканың. Бармы синең карап ятканың? Зәңгәр күктән шуларны тотып аласың. Yaşanırlar biktiz muhteler. Yaş kıyınca ile kalasın. Мин Ильяска блиц сораштыру әзерләдем. 5 сорау, тиз генә җавап бир. Бу бик гади сораулар. Шигырьме, хикәяме? Шигырь. Заманча яки ретро? Заманча. Мингазовмы, Минхажев? Мингазов. Авылмы, шәһәрме? Шәһәр. Салаватмы, Элвин Греймы? Элвин Грей. Аңладык.